Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге тапшырубыз тулысынча балалар өчен музыка заман композиторының иҗади остахана эшчәнлегенә багышлана. Берләшмәнең җитәкчесе композитор башкаручы Гөлнара Тимербулатова, әтисе Россияны атказанган сәнгать эшлеклесе Татарстанның халык артисты композитор Шамил Тимербулатовның традицияләрен дәвам итә һәм балалар өчен бүгенге заман Татарстан композиторлары әсәрләрен танытуда да күп эш башкара. На протяжении нескольких лет, когда, как я работала в музыкальной школе, были постоянные вопросы о том, где же взять новую музыку, новых композиторов современных для именно детей. Потому что даже... Эшләү дәверендә балалар өчен яңа әсәрләр кирәклеге икәне ачыкланды. Әлбәттә, татар композиторлары әсәрләре арасында балалар өчен язылганнары бар. Ләкин башкару ягыннан барысы да килешеп бетми. Миндә шундый фикер туды. Ни өчен музыка мәктәбе укытучылары һәм балалар белән берлектә проект оештырып җибәрмәскә. Безнең укытучылар бер юлы башкаручы да, мөхәррирләр дә. Кайсы әсәрне, кайсы сыйныф укучысы башкарырга сәләтлеген яхшы аңлыйлар. Шуны да әйтәсем килә. Безнең музыка мәктәпләрендә үтә дә талантлы, энергияләре ташып торган остазлар бихисап. Ә укучылар сәхнәдә башкаручы укытучыларны күреп, аларны башка яктан ачалар. И вообще я столкнулась с тем, что встречаю в музыкальных школах совершенно талантливых преподавателей, которые еще обладают неиссякаемой энергией, обладают творчеством и талантом, который хотелось бы также подарить слушателям и подарить даже детям, потому что они по-другому немножко реагируют на преподавателей, которые себя показывают именно в исполнительской деятельности. В этом году у нас состоялась первая презентация творческой мастерской на городском уровне. Мы собрали преподавателей. Бу ел безнең иҗат берләшмәсенең тәкъдир итү кичәсе узды. Бергә шәһәребезнең музыка мәктәбе җитәкчеләре, укытучылар, балалар, ата-аналар җыелдылар. Оешмабыз сәгать ярымлык программа тәкъдим итте. Кызыксынучылар күп булды, килеп кушылырга да теләк белдерүчеләр байтак. Әле яңа гына сөйләшүләр алып бардык. Балалар һәм укытучыларның симфоник оркестрлары арасында уртак проект оештырып җибәрергә җыенабыз. Шуңа да планнар алда күп. И с симфоническим оркестром детским. Вот.
здесь происходит такой некий синтез, да? Это автор, исполнитель. Биредә автор, мөхәррир, ягъни музыкаль редактор, башкаручы арасында бердәмлек килеп чыга. Әсәрләрне башкаручы балалар төрле бәйгеләрдә катнашып, дипломант, лауреат, хәтта берничә тапкыр гран-при ияләре булдылар. Без, язучы-композиторлар, кемнәр өчен иҗат иткәнебезне, башкаручыларның иҗади мөмкинлекләрен, сәләтләрен яхшы аңлап эш итәбез. Гомумән алганда, әсәрләребез бүгенге көн мәнфәгатьләрен күздә тотып языла дисәк тә була. Пишем именно ту музыку, которая действительно пойдет в жизнь. У нас написаны уже сборники для хора, для детского хора на русском и татарском. Оешмабыз белән берлектә без рус һәм татар телләрендә хор өчен җыентыклар чыгардык. Киләсе уку елына аларны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итмәкче булабыз. Хор төркемнәре белән дә хезмәттәшлек итә башладык. Безнең әсәрләр үзебезнең музыка мәктәбе өчен генә түгел, барлык мәктәпләр өчен. Шуңа да безне берләштерүче төркем дип тә әйтсәк була. Я хочу обратить особое внимание на то, что Гульнара Тимербулатова как композитор... Гульнара Тимербулатова композитор буларак, гитара кебек уен коралларына да әсәрләр язып, балалар иҗатын баетуга зур өлеш кертә. Музыка мәктәпләре өчен соңгы елда гына да аның тарафыннан соло һәм ансамбльләр язылды, һәм бу бик тә актуаль. Шулай ук репертуар 20нче гасыр башында үтә дә популяр булган романс жанрында язылган зур цикллар белән баетылды. Ул татар музыка сәнгатенең үрнәкләренә таянып эшли, иҗат итә. Гөлнара Тимербулатова, Рөстәм Яхин, Мансур Музафаров, Александр Ключерев кебек композиторларның традицияләрен дәвам итүче дисәм дә, бер дә ялгыш булмас. Ә безнең оешманы музыка өлкәсендә үткәннәрне бүгенгесе белән тоташтыручы күпер дип әйтәсе килә. Татарской стилистики и именно в жанре романса городского, который был так популярен в Казани и в Татарстане еще в начале 20 века.
То есть сами преподаватели уже начинают вот эту исполнительскую деятельность, которая вот, ну, заряжает, развивает. И вообще, Безнең проект музыка сәнгать мәктәбе укытучылары өчен дә үсеш өчен әйбәт. Без яшь һәм бүгенге көндә яшәп иҗат итүче композиторлар әсәрләрен дөньяга таныту буенча да эш алып барабыз. Алда әле балалар өчен зур музыкаль әсәрләр, төрле мюзиклар, музыкаль спектакльләр өстендә эшләргә исәп бар. Алда планнар байтак. Может, какие-то мюзиклы детские. Ну, то есть там процессов много, проектов в голове очень много. Бүгенге менә шулар матур көн, күтәренке кәеф теләп саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.